Бүгенге тапшыруның беренче сәламен без мөхтәрәм милләттәшебез Әхмәтле авылында гомер кичерүче Мәрзия апа Халимовнага юллыйбыз. Бүген ул үзенең 80 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шул форсаттан якыннары, балалары Шәүкәт, Шәмия, Рөстәм һәм Дания, 5 оныгы, 5 оныкчыгы, килене Дания, кияве Рәшит безнең тапшыру аркылы иң якты теләкләрен ирештерәләр. Безнең иң кадерле, иң сөекле газиз кешебез 1939 елның 22 октябрендә гаиләдә 7нче бала булып дөньяга туган. Сабый чактан ук үзенең акыллылыгы, тәртиплелеге белән аерылып тора ул. Авылда мәктәпне тәмамлап, колхозга эшләргә китә. 1960 елның 22 декабрендә әтиебез Имади улы Шамил белән гаилә коралар. 1962 елны беренче тапкыр әни булу бәхетенә ирешә. Балачактан ук әниебез, әтиебез белән бездә кардәшлек хисе тәрбияләделәр. Шуңа күрә без бик тату, бик дус булып яшибез. Әниебез бик тырыш, бик уңган. Күңеле гел бакча булганга, үзе дә нык гелләр ярата. Тәмле-тәмле ашлар пешереп, безне, бала оныкларын бүгендә сыйлый. Ачык йөзе, киң йөрәге белән каршы алып, озатып, безне дугасыннан ташламый яши. 1 елдан соң Алла бирсә, әтиебез белән бергә яшәүләренә 60 ел тулыр. Бриллиант туйлары булачак. Кадерле, сөекле, яраткан әниебез, әбекәебез. Рөхсәт ит сине ихластан матур туган көнең, юбилеең белән котларга. Раббым үзе сине матур гына, озак кына яшәтсен. Син исән булсаң, без бәхетле булырбыз. Әниебез йөзләренә әкренләп сырлар кунган. Бүген барыбыз күңеле бәхет, шатлыкка тулган. 8 дистә тулган инде син дөньяга тугачтан. Без һаманда сабый әле, әни исән булгачтан. Я бер Алла, озак кына яшәтсә идең үзен. Синнән бары күргәчтән әниемнең назлы йөзен. Барысын да кичердегез, без диеп эшләдегез. Балалар өчен бар көчне, бар хәлегез бирдегез. 80 инде сиңа әни, әзрәк тынып ал әле. Үзең өчен бу дөньяда матур яшәп кал әле. Шулай ук яраткан энебез Рөстәмгә дә 21 октябрьдә 50 яшь тулды, дип язалар әлеге хатта. Ул Тольятти шәһәрендә яши, заводта эшли. Ул ачык йөзле, игелекле һәм мәрхәмәтле кеше. Ярдәм кирәк булганда, беренчеләрдән булып ярдәм итәргә тырыша. Алар безгә бик кадерле кешеләр. Саулык, исәнлек телибез. Тыныч картлык, бергә, саулыкта, дуслыкта яшәргә язсын. Без аларны яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Энебезгә 50 тулды. Шат бөтен гаилә безнең. 50 тулгач алтынлана дигән сүз гомер сезнең. Ни телиек, иң мөһиме саулыгың какшамасын. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт ишегеңне какмасын. Котлы булсын юбилеең, гомерең озын булсын. Бүген юбилей көнеңдә өең шатлыкка тулсын. Кадерле Мәрзия апа һәм Рөстәм абый. Гомер бәйрәмнәрегез котлы булсын. Алда якыннарыгыз сайлаган җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз. Туган көнең белән котларга
hürmetli